Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыру. Студияда сезне мен Лейсан Ханова сәламлем. Бүгінгі күннің төп темалары. Машиналарга да нитмейләр, коммучаламаячаклар. Үзләренең генә ниләрнең полосаларының җибәрде. Ризамы түгелме, кагыйдәләрне барыбер үтәргә туры киләчәк. Инспекторлар машина һәм автобус йөртүчеләрне үз полосаларыннан йөрергә өйрәтә. Шмекарның коммуналь хезмәтләр өчен бурычы 700 мең сумга җиткән. Тик уларны түләргә җыенмый. Ни өчен? Хәбәрчебез ачыклады. Сабырлык һәм чистарыну айы дәвам итә. Ураза тотучы шәһәрдәшләребез өчен мәгълүмат бирәбез. Өйрәнергә вакыт. Автобус һәм җиңел машиналар проспектлар буенча үз полосаларыннан йөрергә тиеш. Бүген бу хакта юл иминлеге инспекциясында брифингта сөйләштеләр. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда, Чаллыда юл транспорт һәлакәтләрендә зыян күрүчеләр саны арткан. Аварияләр автобуслар катнашында да булган. Хәзер шәһәрдә юлның уң ягына туташ разметка салуны дәвам итәләр. Бу беренче чиратта маршрутларда зур автобуслар барлыкка килү белән бәйле. Аларга газельләр белән чагыштырганда маневрлар ясау авыррак. Тик үз полосаларыннан йөрмәгән шоферларны җаваплылыкка тартканчы, моның өчен тиешле шартлар булдыру кирәк. Ә Чаллыда бу үтәлгәнме? Сорауга җавап алдагы сюжетыбызда. Махсус полосалар нигездә автобуслар күп йөри торган проспектларда барлыкка киләчәк. Эшләрне июнь ахырына кадәр төгәлләргә ниятлиләр. Әлегә инспекторлар кагыйдәләрне бузучылар белән профилактик әңгәмәләр генә үткәрә. Ә шәһәрдәшләр машиналарын автобуслар өчен махсус полосаларга куюны дәвам итә. Движение других транспортных средств не предусмотрено, за исключением съездов на какие-то внутрикомплексные дороги, повороты направо или там развороты, если это выезд предусматривает. То есть на этих участках будет нанесена прерывистая линия разметка. Автобуслардан тыш махсус полосадан таксистлар да йөри ала. Шәхси машина йөртүчеләргә исә тукталышларда пассажирларын төшерергә һәм утыртырга рөхсәт ителә. Шунысын да онытмаска кирәк, бу очракта иң күбе 5 минут туктап тору рөхсәт ителә. Без шәһәрдәшләрнең махсус юлга карата фикерләре белән кызыксындык. Кешеләрне үзертергә тормышларын дигә куркынычсызлыкка куярга яхшырак. Тагын нәрсәгә. Ниләргә машиналарга да нитмейләр, коммучаламаячаклар. Үзләренең генә ниләрнең полосаларының җибәрде. Разметили, а машины как стояли, так и стоят. К остановке не подъедешь, не отъедешь, я сам на автобусе работаю. Все равно никто не соблюдает по этим правилам никаких движений. И разметка сделана неправильно, не по ГОСТу. Насколько я знаю, много нареканий есть со стороны водителей. Полосадагы туташ сызыкны кисеп чыккан өчен кагыйдә бузучыларга 1500 сум штраф каралган. Ә инде җәмәгать транспортына тоткарлык ясаган өчен 2000 сум түләргә туры киләчәк. Өстәвенә эвакуация өчен дә чыгымны керткәч, шактый зур сумма килеп чыга. Кагыйдә бар икән, аны кабул итәргә һәм үз юлыңнан йөрергә генә өйрәнергә туры киләчәк. Илсия Валиуллина, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Зәп бистәсенең 15-19 йортында бина хуҗасының коммуналь хезмәтләр өчен 700 мең сум бурычы җыелган. Әмма ул әҗәтен түләргә ашыкмый, чөнки түләүләр гадел билгеләнмәгән дип исәпли. Бина Жилком сервис идарә итү компаниясе территориясендә урнашкан. Коммуналчылар сүзләренә караганда, шәһәрдәшләрнең гомуми бурычы 137 миллион сумга җиткән. 15-19 йортында хәбәрчебез Гүзәл Шихапова булып кайтты. Пусть обслуживает. Это мой совет, понимаете? У них даже освещения нет. Бурычлы шәһәрдәшебез йортның буеннан-буена сузылган кибетләр һәм подвал хуҗасы. Ул 4 ел дәвамында коммуналь хезмәтләр өчен түләми. Гомуми йортның коммуникация челтәрләре дә шул ук бинада урнашкан. Ни өчен мин генә түләргә тиеш ди Илгар Асланов. Подвал проходит весь коммуникация, весь расход вносим мы, и дополнительно мы платим за них как бы ОДН. Мы просим у них либо исключить подвал с ОДН, либо мы будем аренду вставлять в управляющую компанию. Ну мы тоже все по счетчикам плачу. И если нет утечки, какой-то ОДН. Вы знаете что? За того, что у вас в подъезде свет горит, за них мы тоже платим. Ну, тоже платим. А за того, что у нас горит, вы за них не платите. Идарә итүче оешмада эшмәкәр бинаны сатып алганда ук бирдә коммуникация челтәрләре урнашуын белә иде ди. Шуңа күрә аңа барыбер бурычларын түләргә туры киләчәк. Бу территорияны сатып алганда, мы белгән, что моннан турбалар үтә, значит, моннан жылы үтә, моннан кайнар су, суык сулар, бөтен системалар, трубопроводлар үтә. Торак кодексы буенча, значит, анда конкретно итеп әйтелгән, әгәр дә
Менә нинди булса кичиктергесез эшләргә башкарасы булса, значит, бу вакытта абсурд итә торган организациягә, значит, һәр вакыт кирегә мөмкинлек булырга тиеш. Эшмәкәр 2015 елдан гомум йорт чыгымнары, ягъни ОДН өчен түләү 10 тапкыр артты ди. Моны ул беркетмә белән исбатлый. Утырышта көн тәртибендә коммуналь хезмәтләр күләмен билгеләүне дә караган булганнар, әмма җаваплы кешеләр графасында 15 ел элек вафат булган кешеләр кул куйган. Вот то, что, значит, говорится, что, значит, сегодня, значит, ОДН жилком себе берет 10 раз, значит, увеличивает и отдает, значит, за то, что, значит, и подделывает это все брехня. Я вам вот... Почему? Кто написал? Ну, дайте я вам, кто в собрании дайте я присутствовал? Никто. Значит, Кто они чтобы- такие 15 лет, Нет, если подождите, раньше умер, говорю. и его фамилия здесь Давайте я за 15-го года. Дөрес документта идарә итүче оешманың мөхире булса да, анда ни өчен вафат булган кешеләр имзасы торганын аңлата алмадылар. Бина хуҗасы бу сорауга җавапны суд аша эзләргә тели. Әлегә эшмәкәргә икенче суд карары нигезендә бурычларны түләргә туры киләчәк. Эшкә суд приставлары да кушылган. Алар аның исәп-хисап счетларына арест салган инде. Әгәр бурычлар түләнмәсә, милкендә шул ук язмыш көтә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Гомумән шәһәрдәшләрнең торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычлары арта. Бүгенгә әҗәт 760 миллион сумга җиткән. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 16 миллион сумга күбрәк. Бу май аенда коммуналь хезмәтләр өчен шәһәрдәшләрнең тулысы белән түләвенә дә карамастан. Шәһәр хуҗалыгы идарәсе башлыгы орынбасары Әлфия Романова сүзләренә караганда, коммуналь хезмәтләргә бурычлылар автомобильләреннән дә колак кагарга мөмкин. Бүген безнең редакция почтасына шәһәрдәшләр видео язма юллады. Анда автомобильнең текә ярдан төшеп китүе ачык күренә. Гадәттән тыш хәл Әлмәт районы Урсал авылында булган. Безнең чыганаклардан алынган мәгълүматларга караганда, яшьләр ВАЗ-21-14 машинасында яр буена ял итәргә туктый. Руль артындагы егет аны тормозга куярга оныта күрәсең, һәм автомобиль аска тәгәри. Егет үзе сикереп төшәргә өлгерә, әмма салондагы кызлар һәлакәт нәтиҗәсендә имгәнә. Хәзер алар хастаханәдә. 3-нче шифаханәдә янгын очрагы теркәлде. Утның килеп чыгу сәбәбе түбәдәге төзекләндерү эшләре дип белгечләр. Подрядчы оешма хезмәткәрләре янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәгән. Ут тәрәзә аша персонал бүлмәсенә үтеп кергән. 7 квадрат метр мәйданны биләгән. Зыян күрүчләр юк, әмма җиһазларны алыштырырга туры киләчәк. Материальный ущерб устанавливается. Материаль зыян бәйләнә, подрядчы оешма хезмәткәрләре административ җаваплылыкка тартылачак. Акча өчен, әмма намус белән эшлиләр. Илебездә төрле юнәлештәге шәхси клиниклар саны артканнан арта бара. Чаллы да искәрмә түгел. Арада стоматология, диагностика, офтальмология клиникалары бар. Аларның берсе бу көннәрдә ирешелгән казанышларын барлый. 10 ел тыңгысыз хезмәттә, әмма нәтиҗәле һәм файдалы. Чаллыдагы популяр клиникларның берсе Прозрение юбилеен билгеләп үтте. Барысы да шифаханәдә арендага алынган кечкенә кабинеттан башланып китә. Ә 1 ел элек микрохирургия үзенең зур бинасы барлыкка килә. Бәйрәмгә илнең әйдәп баручы күз табиблары килгән иде. Алар әйтүенчә, Прозрение офтальмология өлкәсендә Россиядә генә түгел, халыкара дәрәҗәдә алдынгы клиника. Клиника, я очень удивлен. Клиника миңа бик ошады. Заманча җиһазлар белән тәэмин ителеше яхшы. Әзерлекле кадрлар, клиниканың потенциалы бик зур. Монда үсеш, яңа процедуралар һәм манипуляциялар өчен мөмкинлекләр бик зур. Шәхси клиника өчен 10 яшь җитди даты. Бу алдагы үсеш өчен бер этәргеч. Прозрение микрохирургия үзәге ирешелгәннәр белән канәгать. Клиниканы башка шәһәрләрдә дә булдыру мөмкинлеге турында сораубызга баш табиб Рөстәм Галәҗев булай дип җавап бирде. Мы достигли какого-то такого объема, который, в принципе, позволяет в городе, то есть, у нас еще и клиника в Нижнекамске есть, то есть, филиал, то есть, двумя этими клиниками, то есть, достаточно оперативно, слаженно работать. То есть, на самом деле, когда конструкция становится слишком громоздкой, объемной, то есть, она может быть и плохо управляемой. То есть, поэтому, должно быть какое-то соотношение между объемом и возможностями. Иң мөһиме 10 ел дәвамында пациентларның клиникага ышанычы булдырылды. Ул арта, еллар үтү белән Прозрениянең төп эш принциплары гына үзгәрми. Пациентларны ярату һәм аларга профессиональ ярдәм күрсәтү. Прозрение клиникасына рәхим итегез. Иртәгә Рамазан аеның 3нче көне. Сәхәр ашау төнге 12 сәгать 47 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 12 минутта. Бүген ифтар вакыты шулай ук 20 сәгать 11 минутта. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу бүген сезгә җиткергә өлгергән соңгы хәбәребез иде. Иртәгә очрашканга кадәр сау-сәламәт булыгыз.